Менә башта инде менә Мәскәү консерваториясында укыганда Альбина бик тырышты инде укырга, бик рәхәтләнеп укыды. Менә аннан вызов килде. Артистический директор Хьюстон Гранд Операның артистический директоры җибәрде Альбинага чакыру. Шул чакыру буенча инде консерваторияны бетергәч, Альбина белән гаиләдә без инде сөйләштек, әтисе белән җибәрдек инде анда укырга, стажировкага 2 елга. Шул чакыру бу артистический директор үзе килеп монда Мәскәүдә әтисе белән очрашты. Моннан Казаннан әтисе Мәскәүгә барып, үзе шул ханым белән очрашты, сөйләште башта. Ул әйтте, мин үзем аны әни буларак үзем анда карыйм, бер куркмыйча да җибәрегез диде Америкага. Мин аны үзем анда үз балам кебек карыйм дип. Шулай дип әйткәч инде без инде үз балабызга ышанабыз инде аның, чөнки үзебез балабызның ничек үзенең тотышы, үзенең ни дигәндек без ышана идек, но андагы хәлгә тоже переживать итә идек инде, конечно, ничек анда булыр. Шулай итеп 2006 елда, ул 47 елга туылышы буенча ничә яшь булган инде анда? 24-25 яшь булган инде анарга шул вакытны. Кечкенә вакытта ниндирәк бала иде ул? Кечкенә вакытта нинди бала дип, шул бөтен баладан аерылып тормады, шундый нормальный бала иде, бакчага йөртә идек. Элекке инде 3 яшьтән бирмәйделәр, элекке 1 яшь 4 айдан бирәйделәр бакчага. Җибәрдем 1 яшь 4 айда бакчага. 6 яшында инде подготовительный группага йөргәндә уже музыкаль мәктәпкә йөртә идек. Мин кулымнан тотып йөртә идем, атнасына 3 тапкыр. Әтисе өйгә кайтып, әтисе занятияларын, бармакларын, музыкальное образование буларак аның белән өйдә шөгыльләнә иде, һәр занятиедә. Шулай итеп Менә татар җырларында җырлый бит ул, әйме? Нинди җырларны кичкенәдән сеңдереп үстердегез? Сез үзегез дә матур җырлыйсыз бит. Ул шулай булды инде. Әтисе безнең музыкальный, профессиональный музыкант булмады, но белеме буенча Ташкентта ул бетерде музыкальный училище, Хамза исемле йөртә торган музыкальный училищены бетереп, ул музыкальный, профессиональный балаларга өйрәтә иде, баян классы буенча. Идә инде бик безнең гел татар музыкасы гына яңгырады. Татар запислары элеккеге Илһам Шакиров җырлаган, Альфия Абзалова җырлаган җырларны. Алар безгә Ташкентка кайталар иде, концертлар куялар да, без йөри идек. Идә дә шул яңгырый иде, гел татар музыкасы, гел татар кассеталары куела иде, пластинкалары куела иде. Аннан соң шунда инде ул 5-6 яшендән үк Альбинаны самодеятельный оештырылган Түгәрәккә? Түгәрәккә алып бар, үзе йөри иде. Шунда Альбинаны да әзрәк чыгара башлады инде. Элекке теге озын көйләрне озата бар, Мадускай дигән, шундый озын көйләрне җырлата иде баланы, үзе өйрәтә иде. Шулай исемдә уже 6 яшендә балам чыга иде, шуларны җырлап, аннан Рифгатаулинның «Керфегеңнән үбәр идем» дигән җыр бар иде. Шуны да җырлады, шул да исемдә. Шулай итеп баланы өйрәттек инде, тырышты, әтисе тырышты, бик татар җырчысы булсын дип. Бу инде балабыз менә ул 2 бүлектә дә укыды консерваториядә, дирижерско-хоровой бүлегендә дә һәм вокальныйда. Вокальный буенча Зилида Сунгатуллина укытучысы булды консерваториядә, дирижерско-хоровой буенча профессор Булдакова Алевтина Владимировна. Ул хәзердә исән, 80-нән артык инде ул ханымга. Менә сез кулыгыз белән җитәкләп йөрткәндә Альбина Наиме
уйлыйдыр идегезме, менә Америкаларга, җир шарының төрле почмакларына барып җырлап йөрер бу кыз дип. Юк, бердә уйламадык. Менә шундый хәл булып чыгыр дип. Без инде балабыз просто классическое музыкальное образование. Ул пианино буенча йөрде мәктәпкә, музыкальный мәктәпкә, пианино буенча йөрде. Пианиноны бик әйбәт итеп яратып тырышты инде, но баланың төрле вакыты була инде. Заниматься итә торган вакыты да, теләмәгән вакыты да булды инде. Шунда инде әзрәк бездә инде, может, настаивали инде. Ну, үз программасын алып бардык, анда бит инде балага урамга чыгып уйна подругалары белән уйнарга теләге вакытлар да булган инде. Шул инде менә әзрәк усидчивырак булсын, тырышсын дип инде безнең яктан инде тырышлык булды. Әйтәм бит, әтисе бармаклары белән һәр этюдларын, гаммаларын, лерен, анда бит үзенең тәртибе бар, анда экзаменнар тапшырырга кирәк. Сольфеджиолар бик җиңел түгел. Ә менә хәзер ул дөнья масштабында танылган җырчы булып үскәчтен ул сезгә нәрсәләр әйтә менә күбрәк? Нинди темаларга сөйләшәсез? Менә беләсезме, ул үзе менә шундый адымнар куйгач, бездә менә безне дә менә шул классический операга ярату безгә уяндырды. Безнең кызыбыз. Безнең менә татар операсында, татар Муса Җәлил опера балет театрында солистка булып эшли бит инде Альбина. Һәр чыгышында мин күзәтеп барам, йөрим аның спектакльләренә. Караган сайын кызык була. Бер спектакльне карыйсың, ул икенче спектакль музыкасы башында әйләнеп йөри. Ну, ул ярату безгә сеңдерде инде. Менә әтисе дә шулай әйтә, мин дә шулай әйтәм. Ул менә татар җыры белән башлагач, ул менә безнең 14 яшендә Аухадиева исемле музыкальный училищега керде. Анда инде бик яратып укыды, бик теләп укыды. Профессорлар белән, укучылар белән, любой специалистлар белән бик яратып укыды, йөрде. Безгә гел рәхмәтләр әйтте. Менә рәхмәт, әтиәни, что сез безне менә иногда менә тырышлыгыгыз белән безне заставляли менә бу укытыгыз дип. Менә Казанга кайткан араларда Альбинаны нәрсәләр пешереп сыйлыйсыз? Нинди ризыклар белән? Ну, әтиәни тырыша инде. Көч кирәк бит инде, җырлау өчен тоже көч кирәк. Тырышасың инде шул белок булсын инде, настоящий ит булсын, идәге ризык булсын. Пешкән тел пешерәм, тырышам инде. Мучной кәмрәк булсын, овощной салатлар булсын. Идәге ризыкны ярата инде ул шул, конечно.